Бүре баласын бүреккә салсаң да урманга карый диюләре хак. Татьяна Әхмәдова барлык уңайлыклары булган Башкалада яшәсә дә, сагынып кире туган авылы Яктыкүлгә кайта. Әлеге авылда үскән кыз гаиләле булып, биредә төпләнеп кала. Мәдәният йортында эшләй, хәзер исә күпләп сыер асрап, мул җитеш тормышта көн итә. Мен беренче бала, 5 бала идек без, бөтенесе шәп китте, мин калдым әниләр белән. Авыл тормышы аны шулай үзенә бетереп алып киреп китә. Тормыш иптәше белән киңәшкәннән соң узган ел кече ферма программасына керәләр һәм ялгышмыйлар. Моңа кадәр сыер, үгез, дуңгыз, күпләп кош-корт асраган алар. Программага кереп күпләп сыер малы асрауга алыналар. Барыш нияттә икән. Гөмергә асрадык сыер малын, дуңгызлар, ниләр, 2 сыер, 3 сыер әниләр асрады инде, но менә болай күп итеп инде хәзер 8 ел асрыйбыз менә. Тора-бара сыер маллары 6 башка җитә. Әхмәдовлар үзләре зур бер хуҗалык хәзер. Без әлеге хуҗалыкта булганда гаилә башлыгы көтүдә иде. Продукция сатудан гаилә бюджеты тулылана икән. Бакчы, йорт эшләрен заманча итеп ремонтлаганнар. Шәһәр фатирыннан бер дә ким түгел. Былтыр 5 сыеры, бу елга 6 сыерым бар. Исәп 2нче елга 7 сыер ясарга. Мин бик рәхмәтле шушы программага ниткән өчен, кергән өчен. 4-5 ел тамы назад әле госпрограммадан даими аппарат биргәннәр, яңарга да бик зур рәхмәт. Субсидиялар биреп торалар сыерларга, бик булышалар. Агымдагы елда исә гаилә сөт эшкәртү буенча зур булмаган аерым бина төзергә ниятли. Татьяна әти-әнисе белән яши. Гаиләдә 2 кыз, 1 ир бала, алар барысы да музыкантлар. Җәен исә музыкантлар уен коралларын бер сүзсез тырма сәнәккә алыштыра. 3 балам бар. Балалар инде олы хәзер. Олы кызым Консанский консерваторияда укый, уртанчы кызым педагогический колледж Шаллы шәһәрендә укый. Улым әле үзебез белән тора, аккордеон белән шигырьләнә, мәктәптә 7нче класста укый. Татьяна төрле кош-корт асраудан тыш яшелчә, җиләк-җимеш тә үстерә. Йортлары йөреп чыккысыз. Күңеленә хуш килгән шөгыль белән утырырга да өлгерә. Я сделала такой торшер светильник из 3 лампочек. Это стойка 2-метровая, 2,10 примерно высотой. 3 лампочки, лилии. Начала делать вот такую розу, тоже стойку. Но пока еще руки не доходят до конца ее доделать. Хуҗабикә конкурс бәйгеләрдә, мәдәният йорты чараларында катнашырга, уенчыклар ясарга да вакыт таба. Был памятник у нас же есть дракону Зеланд. Ну, это было подобие этой работы. Эшкә алынган Татьяна әнисе кебек кунакчыл. Әти-әнисе белән бер түбә астында яшәүгә бик шат ул. Балалары да эшендә ярдәмче. Тормыш иптәше белән хуҗалыктагы барлык эшкә дә өлгерә алмаслар иде. Бергәлектә көч дип юкка әйтмиләрдер шул. Рәзимә Кашапова, Илия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.